Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Вәгъбуду раббакум вафгалул хайр. Аллаһ Субхану тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Раббыгызга гыйбадәт кылыгыз һәм яхшылык кына кылыгыз. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу белән бергә яхшылык кына эшләргә безгә Аллаһ Тәгалә боера. Бу боеруда адәм баласы игътибарын гыйбадәт кылуга юнәлдерсә дә, чынлыкта яхшылык кылу авыррак. Адәм баласы исламның биш баганасын җиренә җитеп үткәрергә тырышса да, яхшылык кына эшләүгә тиешле игътибар бирми, аның әһәмиятен аңламый һәм нәтиҗәдә тиешле рәвештә үтәми һәм шуның сәбәпле белеп тә, белмичә дә гөнаһка бата. Бүгенге һәр нәрсә матди байлык белән бәйләнгән чорда ул яхшылык эшләгәнче, иң элек үзенә яхшылык ничек кайтарылыр дип уйлый һәм инде э, эшләгән яхшылыгын, ягъни бурычка бирә кебек килеп чыга һәм инде әгәр җавап кайтармасалар, Ул эшләгән яхшылыгына үкенә, өстәвенә ишу, ул рәхмәт тә әйтә белми дип башкаларны да котырта башлый. Бәлкем, ярдәм итмәгән, иткән кеше, ярдәм ителгән кеше ярдәмгә мохтаҗдыр, рәхмәтен әйтә белмәсә дә. Шуның өчен һәр нәрсәне Аллаһ ризалыгы өчен дип эшләргә кирәк. Мөселман кеше нинди генә хәлдә булуга карамастан, фәкать яхшылык кына эшләргә тиеш. Ул үзен, әйләнә-тирәсен, җәмгыятен Фәкать яхшылыкка өндәргә тиеш. Бүген күпләр үзләренә нинди вазыйфалар йөкләнгәнен аңламыйлар. Шушы әхлаксызлыкка баткан пычрак җәмгыятьтә Аллаһ Тәгалә безне аерып алып ислам диненә күндергән икән, димәк, без шул җәмгыятьне пакълар өчен бөтен эшебезне, бөтен көчебезне куярга тиешбез. Бу имамның эше генә түгел, Без дөрес аңларга тиешбез, шунсыз, җәмгыятьне пакламыйча, барыбыз да тырышмыйча, безнең киләчәк юк. Ә җәмгыять исә безнең һәрберебез пак булганда гына пак булырга мөмкин. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә яхшылык кына кылыгыз дип боера. Өсләренә йөкләтелгән фарыз гамәлләрен кылмаган, шулай да үзләрен мөселман санаган күпләр өчен ислам дине төшенчәсе садака бирешү белән чикләнә. Алар күбесенчә садаканы ниндидер кыйммәткә ия булган матди әйбер итеп күз алдына китерәләр. Шуңа күрә күпләр алырга яратсалар да садаканы бирергә яратмыйлар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Галә кулли муслимин садакатун". Кыйле: "Әраайта ин ләм яҗиде?" Кале: "Ягтамилу биядәйһи фаянфагу нәфсәһу ва ятасаддаку". Кале: "Кыйле әраайта ин ләм ястатих?" Кале: Югыйну зәл хаҗәтил мәлһүфә. Кале кыйле ләһү арайта ин ләм ястатих. Кале я'муру бил мәгъруфи әвил хайр. Кале арайта ин ләм яфгаль. Кале юмсику гани шәрри фә иннәһу садакатун. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Һәр мөселман садака бирергә тиеш. Кешеләр сорадылар, Йә Расулулла, әгәр дә аңарда бер нәрсә дә табылмаса? Ул әйтте, Ул үзенең куллары белән хезмәт итсен, үзенә дә файда китерер, садака да бирер. Кешеләр, әгәр дә ул алай эшли алмаса, дип сорадылар, ул әйтте, Бәлагә юлыккан кешегә ярдәм итсен, дип. Кешеләр әйттеләр, Әгәр дә ул аны да эшли алмаса, дип. Ул әйтте, Ул вакытта ул кеше яхшылыкка Яисә шәригатьтә яхшы күрсәтелгән нәрсәләргә өндәсен. Кешеләр әйттеләр, әгәр дә ул аны да эшли алмаса дип. Ул әйтте, ул вакытта инде ул начар эшләрдән саклансын, чөнки бу гамәл дә аңарга садака булып язылыр диде. Бу хәдистән күренгәнчә, садака дип бөтен яхшылыкка китерә торган нәрсә дә санала. Аны мәҗлесләрдә бирелә торган хәер акчасы белән генә чикләргә кирәк түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Куллу мәгърифун мәгъруфун э, куллу мәгъруфин садакатун. Шәригатьтә яхшы саналган һәр нәрсә садака ди. Әбу Һурайрадан риваять кылына торган хәдистә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Әл кәлимәту тайибәту садакатун. Яхшы сүз садака ди. Безнең халыкта Коръән укып, садакалар бирешеп, төрле мәҗлесләр уздыру гадәте бар. Бу әгәр дә яхшы сүзләр сөйләшеп, бер-беребезне дингә өндәп, Коръән укып уздырабыз икән, бу үткәрә торган искә алу, Коръән уку мәҗлесләре үзләре үк олуг садака булып торалар инде. Ә инде Ул мәҗлесләрдә дөнья сүзләре сөйләнә, шәригатьтә рөхсәт ителми торган ризыклар, гамәлләр кулланыла икән. Андый мәҗлесләрдән гөнаһтан башка нәрсә дә ирешми, хәтта ул мәҗлесләрдә Коръән укып, садакалар өләшенсә дә. Мөмкин кадәр мәҗлесләребезне дини итеп үткәрергә тырышсак иде. Җәмгыятебез динсез булса да, кешедә иман юк дип әйтә алмыйбыз. Ул дини йолалар булса да үткәрергә тырыша, мәчеткә Коръән укый сорап мөрәҗәгать итә. Һәм безнең вазифа шушы мәҗлесләрне шәригатьчә уздыру. Бу мәчеттән мәҗлескә йөрүче бабайларга гына да түгел, мәчет имамнарына гына да түгел, бәлки үзен мөселман санаган һәрберебезгә дә кагыла. Коръән укыла торган мәҗлесләрдә сәясәт, гайбәт кебек кемнедер дәүләт кешеләрен, мөфтиләребезне, имамнарыбызны бер-беребезне тикшерә торган булырга тиеш түгел. Мәҗлес Коръән укып, дин турында сөйләшүләр алып барыла торган булырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Әлә ухбирукум би хайрикум мин шәррикум?" Кале фәсәкәту фәкале залика саласа марратин фәкале раҗулун Гала я Расулуллаһи ахбирна би хайрина мин шәррина. Кале хайрукум ман юрҗа хайруху ва ю'ману шәрруху ва шәррукум ман ла ярҗа хайруху ва ла ю'ману шәрруху. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, сезнең яхшыларыгыз начарларыгыздан ни белән аерылу турында хәбәр бирергәме? Сәхабәләргә. Сәхабәләр моңа бер сүз дә әйтмәделәр. Һәм фәкать ул бу сорауны өч тапкыр кабатланганнан соң гына бер кеше, әлбәттә, йә Расулулла, яхшыларыбыз начарларыбыздан ни белән аерылу турында хәбәр бир, диде. Шунда ул, сезнең яхшыларыгыз шулардыр, кемнән башкалардан яхшылык кына көтәләр һәм аның явызлыгыннан алар имин булалар. Ә начарларыгыз шулардыр, кемнән башкалар яхшылык көтмәсләр Һәм аның явызлыгыннан имин булмаслар, диде. Аллаһ Тәгалә безгә мөселманнарга яхшылык кылуны гына боера. Үзеңә яхшылык эшләгән кешегә яхшылык эшләп була. Бу бозык җәмгыятьтә башкаларга сиңа яхшылык эшләүчеләр генә керми, сиңа начарлык эшләүчеләр дә керә. Ә инде аларга яхшылык эшләү булдыра алмастай эштер. Сиңа яхшылык эшләүчеләр белән Эшләүчеләр бәлки синнән явызлык көтмиләрдер, ә бит җәмгыятьтә һәркем үз мәнфәгатен генә караганда сиңа явызлык эшләүчеләр дә аз түгел. Һәм алар синең явызлыктан үзләрен имин санамыйлар бит. Шулай булгач, безнең яхшыларыбыз бәлкем бармак белән генә санарлыктыр. Ә бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Лә юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу бу ли нәфсихи. Сезнең берегез дә үзенә теләгәнне үзенең туганына теләми торып, иман китерүчеләрдән булмас, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Әл муслиму ахул муслими ла язлимуху ва ла юслимуху. Мән кана фи хаҗати ахихи кана Аллаһу фи хаҗатихи ва мән фәрраҗа ган Муслимин кәрбәтән фәрраҗаллаһу ганһу биһа кәрбәтән мин э, кураби яумил кыямәти вә мән сатара муслиман сатарахуллаһу яумил кыямәти. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мусульман мусульманга туган һәм ул аны кысрыкламасын һәм ярдәменнән ташламасын. Үзенең туганының ихтыяҗларында ярдәм итүчегә Аллаһ Тәгалә уның үзенең ихтыяҗларында ярдәм итәр. Мөселманны бер кайгыдан коткарган кешене Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә үзен дә бер кайгыдан коткарыр. Мөселманның гаебен яшергән кешенең кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә үзенең дә гаебен яшерер. Без мәчеткә төрле холык, төрле уй-фикерләр белән җыелабыз. Арабызда төрле милләт вәкилләре, төрле байлыкка, дәрәҗәгә ия булучылар бар. Әгәр без үзебезне мөселман саныйбыз икән, шушы хәдистә әйтелгәнчә, без туганнар. Мин-минлегебезне җиңеп, без шушы кагыйдә белән килешергә тиешбез. Безнең үзара мөнәсәбәтебез ничек булса, Аллаһ Тәгаләнең безгә карата да мөнәсәбәте шулай булачак. Барыбызны да көтә торган кыямәт көнен онытмыйк. Үзара мөнәсәбәтебезгә карап, кыямәт көнендә безгә дә мөнәсәбәт шулай булачак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Мән мәшә фи хаҗатихи ахихи кәне хайран ләһу мин игътикафи гашара синин. Вә мән игътакафа яуман ибтига вәҗһиллаһи җәгалаллаһу бәйнәһу вә бәйнән нари сәләсә ханадика. Куллу хандакин әбгаду мимма бәйнәл хафикайн. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр берәү үзенең туганының хаҗәтләрен үтәү өчен ярдәмгә юнәлсә, бу аңа ун ел мәчеттә булудан хәерлерәк. Ә Аллаһ ризалыгына омтылып, мәчеттә бер генә көн уздырган кешене дә Аллаһ Тәгалә өч чокыр белән уттан аерыр. Ул чокырларның һәрберсенең киңлеге көнбатыш белән көнчыгыш арасына тиңдер. Бүген Кайберәүләр гыйбадәтләрен тикшереп, башкаларны көферлеккә чыгарып, Аллаһ Тәгаләнең кайдалыгы, заты, тәкъдир кебек исламда тыелган темаларга зур-зур бәхәсләр кубарып йөрергә яраталар, хәлифә төзергә кирәк яисә хак ислам урнаштырырга кирәк дип төрле партияләр, фиркаләр төзеп, башкаларны шул партияләргә, фиркаләргә чакырып, бөтен гомерләрен үти алмастай хәерләр белән уздыралар. Гади генә, бөтен кеше дә үти алырдай гамәлләрне игътибарсыз калдыралар. Бер-беребезгә ихтирам булмыйча торып, инде нинди генә дәүләт төзесәң дә, нинди генә нәрсә эшләсәң дә, ихтирамсызлыкка корылган ул беренчедән төзелмәячәк, төзелсә дә озак тормаячак. Һәм инде җәмгыятебезнең киләчәген яхшы иттереп күрергә телибез икән, бер-беребезгә ихтирамлы булыйк. Һәм инде бүген килгән яшьләргә әйтәсе килгән нәрсә шул инде, олыларны мәчеткә килгәч ихтирам итегез. Үзегез дә олыгаерсыз, Үзегезне дә ихтирам итәрләр картайган көнегездә. Һәм инде әгәр дә инде мәчеткә килеп, әлбәттә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мөселман мөселманга туган ди. Һәм инде 15 яшьлек малайның 95 яшьлек Габделәхәт бабайга брат дип эндәшүе, ул инде мондый ихтирамлыкка керми торгандыр. Шуңа күрә һәр нәрсәне акыл белән эшләп, акыл белән итеп, бер-беребезне ихтирам итәргә кирәк. Әлбәттә инде торып күрешү мәсьәләләренә килгәндә дә урыннан тормаска дип пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әмма инде шул мисалга гына китергәндә дә ул бабайны торып кочаклап күрешү ул инде ихтирамлыкка керә торгандыр. Һәм шуңа күрә бер-беребезгә монда ихтирамлы булсак иде. Әй, алда әйтеп кителгәнчә төрле кешеләр җыелабыз. Бер-беребезгә дошманлашканнар да булгандыр, нәрсә дә булгандыр. Ничек кенә булса да, мәчеткә килгәч, кенә булса да онытыйк бер-беребезнең үпкәләрне. Һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Мин юлда мөселманнарга кыенлык тудырган агачны читкә алып куйган өчен җәннәттә җәннәт нигъмәтләре белән хозурланучы кешене күрдем, ди. Менә шушы кечкенә генә нәрсәләрдән инде без бит омтылабыз, шушы игелек җәннәткә омтылабыз бит инде без. Җәннәткә ирешергә тырышыбыз. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мөселманнарга кыенлык тудырган агачны гына алып куйган кешене дә җәннәткә керә, ди. Һәм без менә шушы агачларны алып куеп, Агач булсын, башка нәрсә булсын, бер-беребезгә кечкенә генә шушы ихтирамнар белән бер-беребезгә мөрәҗәгать итеп, җылмаеп, көлеп, сөйләшеп, инде гафулар үтенешеп, дөньялыкны шулай үткәрсәк, иншалла, барыбыз да җәннәтләргә керербез. Аллаһ Субхана Тәгалә һәммәләребезгә дә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен. Бергә-бергә җәннәтләргә ирешүләребезне насыйп кылсын. Бәрәкаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газим вә нәфәгана вә ияякум бил аяти вә зикрил хаким. Иннәһу һуәс-сәмигул галим, әл-гафурур рахим, әл-муҗибут дуга.